Фән һәм технологиялар 10 еллыгы уңайыннан Рәсәйдә фәнни туризмга җитди игътибар бирелә. Башкортстан был тармакты үстергән төбәкләрдән береһе. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Торатау геопаркы генераль директоры Заһир Хәдимуллин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Заһир Замирович, тәүдә фәнни туризм нимә икәнен аңлатып китәйек. Чөнки бuna шул исәптән күптәрдә, миндә лә фәнни туризм ул бары тик фән хезмәткәрләре, галимдар өчен генә дигән фикер табу ихтимал. Юк, ул галимдар өчен генә түгел, бuna ябай турист өчен дә. Ябай турист хәзер тауды, елганы карар өчен генә килмәй. Уларга билим кирәк. Шуның өчен фәнни яктан уларга шу билимде бирү, ул безнең өчен фәнни туризм дип атала инде. Практика аша, шу төрле фәндәрне бергә кушып, шу тәрәнрәк күз аллау турист өчен бик интересно әлеге вакытта. Шуның өчен турист уның өчен акча түләргә әзер, шу билим өчен. Билим өчен акча түләргә әзер, димәк. Торатау геопаркы ул ЮНЕСКО исемлегенә ингән геопарктарның береһе Рәсәйдә һәм димәк ул бuna киң спектрда шундый фәнни туристика программалар тәкъдим итә ала. Безнең өчен фән ягы, фәнне үстерү, фәнни туризм ягы безнең өчен бик принципиal момент тибет атагымда була. Чөнки безнең мәсәлән штатта геологтар бар, фән эшмәкәрләре бар. Улар менән без төрле турдар әзерләйбез һәм турдар йөртәбез. Мәсәлән, безнең бер көнлек турдар бар Торатауга, Алтын Кадак геологик кителешләренә. Һәм турист өчен бу бик интерес. Һәм безнең бuna экскурсоводлар, гидтар да бөтә экскурсияны теге Торатау турагында гына һөйләп үтмәй, ул легендага турагында гына түгел, һәм фәнни яктан һөйләп үтәргә тырыша. Һәм шуның өчен без гидтарды, экскурсоводларны үтәргә тырышабыз, уларга фәнни яктан лекциялар үткәрәбез. Улар геологик мирастың шу Торатауның, Алтын Казактардың геологик яктан килеп сыгышын геологик яктан, биологик яктан һәм тарих ягындан, шу фәндәр ягыннан билим бирергә тырыша инде. Безнең килгән турист билим менән китергә тиеш. Без шул яктан карарга тырышабыз шу туристларга. Ягъни Торатауда гына, Шиханда гына күрһәтмәһәгез. Bundan тыш башка объектларда ла күрһәтәбез, башка объектларда ла безнең геологик мирастар бар. Һәм мәсәлән 2025 елда бездә Торатауда климат өе асылды, шундый музей. Безнең Евразийский НОЦ менән партнерлыкта унаштык. Һәм шу музейсендә инде без төрле климатик үзгәрешләр ягыннан да күрһәтәбез үзебезнең геопарк территориясын. Шуның өчен туристлар өчен ул бик кызыклы һәм шуның өчен улар килергә әзер. Шуның өчен. Аснапта кызык бүген чөнки климат ул актуаль темаларның бере, айрыса буна шундый аномаль ел мартта күзәткән сырда мугаенда туристларыгыз күптер. Кемнәрне кабул итәһегез? Бу мәктәп укучылары өчен, студентлар, урта яшьтәгеләрме? Мәктәп укытучылары өчен дә турдар әзерләйбез. Һәм студентлар өчен дә шулай безгә килгән Былай ябай турист менә безнең регионнан килгән, бүтән регионнан килгән туристларда ла безнең һәрбер экскурсия ул фәнни яктан каралган экскурсия, фәнни яктан интерес экскурсия. Һәм шуның өчен безнең Торатауда булган гидтар, улар безнең Урман Бишкадак авылыннан, шунда Торатау янында, уннан килгән укытучылар бездә эшләй. Һәм шуның өчен улар фәнни яктан үздәре үтә һәм килгән туристларга ла билим бирә. Чөнки улар ошо йер һава атамаларын да гомумән ошо йер һаваларын беләләр. Уның топонимнарын да беләләр, легендаларын да беләләр. Һәм ошо экскурсияны төрле фән ягыннан, төрле гыйльми яктан күрһәтә алалар. Тарих ягыннан да, мәдәният ягыннан да, тил ягыннан да, һәм ошо геологик, биологик ягыннан да. Һәм буна әле без әзерләйбез бер 2 лекция гидтар өчен.
Чөнки һәр яңа сезон башлана туристлар өчен һәм үзе безнең бына кампуста һәм Таратауда 2 лекция үткәрергә әзерләнәбез. Фән эшмәкәрләрен сакырып, геологик яктан безнең туроператорларның гидтарына аңлатырга тырышабыз. Улар күбрәк белем бирһен өчен. Һәм Таратауда бер лекция эшләсәк, безнең экскурсоводлар һәм ошында булган тагыла туроператорларның экскурсоводлары өчен улар күбрәк белем бирһен һәм күбрәк дөрес яктан аңлата белһен тәртип шуңа омтылабыз инде. Улай гына түгел бит әле, улар бына шундый катмарлы фәнде, геологияны, тарихты һәм мәдәниятте ябай тел белән аңлатырга тиештәр. Шундый талап та бар уларга. Бар ябай тел белән аңлаталар инде. Нисек туристка интерес Катмарлы булсын. күренештәрдә эшләй бит. Катмарлы әйберләрде ябай тел белән аңлату ул безнең өчен шуңа омтылабыз һәм безнең стендтарда бына ЮНЕСКОның бер рекомендациясы бар, безнең стендтарда куйганда ла, онда ябай тел менән һөйләргә кирәк, ябай тел менән язарга кирәк. Чөнки килгән турист, килгән уны укыган кеше ябай тел менән ошо фәнде аңларга тиеш, ошо геологик миратларның хаклау ягыннан һәм ошо яктан аңларга тиеш ябай телне. Әйткәндә, бына ЮНЕСКО исемлегенә ингәс, ситтән килүче кунакларның саны артты, чөнки Рәсәйдә булай ЮНЕСКО исемлегенә ингән геопарктар Башкортстанда гына эшкә яңгышмаган. Башкортстанда гына ул безнең беренче геопарк Яңгантау һәм безнең геопарк Таратау. ЮНЕСКО ягыннан әле ул күренмәй, чөнки әле яңа гына индек, әле ярты елда үтмәне, шуның өчен ул безнеңчә бер 5 елдан гына күренер дип уйлыйбыз. Бына безнең караган бар бүтән илдәрдәге геопаркларда, онда туристның үтеше бер 20-25%-ка 5 ел эчендә шу геопарк ЮНЕСКОга ингәннән һуң үтә именно бүтән илдән килгән туристларның үтеше итәбе. Шуның өчен ул безнеңчә зур үтеш түгел, резкий үтеш түгел, ул әкрен генә киләсәккә. Әйткәндәй, бына ошондай программалар һәр әйттегез бер көнлек төтөбез дигез. Әгәр дә зуррак булһа, ул бына шул ук туристның кызыксынуын хаклап буламы? Юк, зуррак булһа ла хаклап була, чөнки бына әле без яңа сезонга бер-ике зур программа әзерләйбез, 3 көнлек. Ялдарга һәм бер 7 көнлек. 7 көнлек хатта. 7 көнлектә туристы интересын калдырып була, чөнки безнең геопарктың территориясында күп объекттар һәм һәрбер объекттың үзенең тарихы, үзенең кызыклы урыны бар, чөнки һәм турист өчен дә ул бик кызыклы. Мәсәлән, безнең геопарктың территориясында музей Скуйны бар. Скуин музей беләсездер, может, геологик музей бар, ул бик кызыклы музей һәм ошында туристларны алып барып күрһәтү, ул аларга яңанан безнең ергә карашты үзгәртә һәм улар өчен бик интерес, минем өчен дә бик интерес ул музейга тагыла барып. Мине кызыксындырдыгыз, мотлак барып күрергә кирәк бу музейда. Ул кайда урнашкан? Дилиң аша табыргамы? Ул безнең Стәрлетамак кырында сырьевая компанияның территориясында, онда язылып кына үтеп була, бушлай, онда бик зур коллекция бар. Коллекция, палеонтологик коллекциялар бик зур һәм бик тә интересный һәм тәҗрибәле. Күптәрне кызыктыргандыр дип уйлыйм бу музейдан. Аслында климатик музей бына әле әйткән һәм башка геологик музейларда. Сынапта фән һәм технологиялар 10 елга айканлы был тармакка игътибар ныклап бирелә башланы. Хәзер хөкүмәт кимәлендә лә шулай да бына бу фәнни туризмның үсешен һеҙҙең карамакка нимә тоткарлай? Безнең карамакта фәнни туризмның үсешен бер нимәлә тоткарламай. Туризмның үсешен тоткарларга, инфраструктура, юлдар, ул бөтәһенә лә известный проблемалар дип әйтәм инде. Һәм улар безнең республикала хәл ителә, шуның өчен фәнни туризм минеңсә, безнеңсә ошо алдагы 5-10 елда ул безнең республикала, Рәсәйдә лә үсеш аласак, чөнки бездә база бар. Фән эшмәкәрләре бар һәм ошо фәнни туризмды
үттерергә теләгән бына ничек әйтәм, безнең руководство бар. Җитәкчеләр һәм җитәкчеләр ошо туризмды үттерү өчен игътибары көчле. Шуның өчен фәнни туризм үтәр дип уйлыйм. Һәм иң мөһиме туган ягын өйрәнергә теләгән туристлар булсын, шулай бит. Туристларга бүтән нимәле өйрәнү ничек әйтәм, интересно. Шуның өчен туристларга белем бирүе ул үзенчә бик ничек әйтәм, Кинәнес мөгаен шулай бит. Кинәнес, чөнки туристлар өчен интересно, аларга биргән белемде улар ничектер якты йөз менән ала. Чөнки алар ял итәргә килгән һәм улар өчен белем ничектер не из-под палки дәйм инде, бана улар теләп ала, күңелләре белән теләп ала. Шуның өчен уйлыйбыз, фәнни туризм безнең республикага үтеш алыр дип. Зур рәхмәт, уңышлар теләйбез сезгә бу эшегездә. Хөрмәтле тамашачылар, фәнни туризмның үсеше турында Торатау геопаркы генераль директоры Заһир Хәдимуллин мәһиләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.